Qozonning 12 konsertlar zalında bugün biride zor bir konsert була. Әлеге концерт кемнеке дип сорасагыз, ул үзе җырчы түгел, ләкин ансыз бөтен татар эстрадасы туктап калырга мөмкин. Иҗади һәм тугры кеше, үзенең эшенә тугры кеше. Аның белән бер утыруда бер альбом язып чыгарга була. Бик рәхәт кеше ул, бик җиңел кеше. Ул бит инде бер үзе кая өлгерә бетсен. Аны да аңлап була, аны да аңларга тиештә инде без. Юк дия белми, аның да гадәте, просто өлгерә бетми. Но иң беренче мин дә бик озак көттем. Сүзем композитор, саунд продюсер, инде гади тел белән әйтсәк, аранжировщик Марат Мухин турында без инде бүген әлеге концертта булачакбыз һәм инде артистлар белән сөйләшербез, шулай ук биредәге атмосфераны сезгә җиткерәчәкбез. Сөз уңайыннан безнең влогның да Илгизе влогының да башындагы музыканың аранжировкасын Марат Мухин эшләгән. Артистлар 12 концертлар залына инде җыела башлады. Безнең менә беренче күргән кешебез ул Раис Фасыйхов булды. Сезнең ничәнче айфон? Бума. Yani бүләгетләр менә белмәдем, исемдә айфон менә юк. Жюритик буласы дип шулай. Bilmem, şunlar bilmiyorum. Demek dostlarım көп булсын һәм яхшы булсын. Рекурасın Firuz Kahirov. Tagын bir konak. Менә Firuz Kahirov бүгенге көндә аның кич белән опера, Сөйбик операсына җырлыйсы бар. Әмма ул Маратны хөрмәт итеп һәм киләсе хезмәттәшлеккә ышанып Алла кушса. Шуңа ни буларак, аванс буларак килеп мында да җырлап китә. Менә шуны аңларга кирәк. Марат, шундый ул башкортлар ди. Марат, моннан соңда Инде Марат Мухинның концерты булгач, Марат турында бераз сөйләшеп алу дөрес булыр. Ну без 2006-2005 елдан бирле хезмәттәшлек итәбез аның белән. Ну мин сәйтеп кирәктем, Марат белән ничә ел эшләсәк тә аның игътибарын һәм аның вакытын җәлеп итү өчен менә минем үз гомеремдә кызлар артыннан да алай ухаживать итәм. Кешеләр әле инде акча биреп эшләтергә әзерләр аңа, ләкин ул чын иҗат кешесе ул әле барыбер кешегә карый ничектер җинчәлекле карый бугай ул. Аңа бетерә алмыйбыз аны даже. Сез исәнмесез? Сәлам әйтегез. Исәнмеләр bir şahıs sportiflar. Рифат Зарипов белән дә соңрак сөйләшербез. Рифат Зарипович Сөйләшсә. Сөйләшәме? Әйе. Алтын спортивкалар киеп килгән аңа. Раяз абыйның кигән спортивкасы кичерәгән, югаш утырды да миңа бүләк. Гөлназ Сафарова безнең яныбызда. Исәнмесез? Гөлназ, шундый сораудан башлыйк әле. Бүгенге концертны Минем рабочий сторона? Юк, алып баручы буларак, мин бит күбрәк шундый дәүләт чаралары алып барам. Кагыйдә буларак алып баручы су яктан басып торырга тиеш, аны кремишлар күнеккән. Бүгенге концертны алып барырга Марат сине үзе сорадымы? Әйе. Туганы булган? Юк, туганы булганга түгел, Маратка үзенең иҗатын югары дәрәҗәдә күрсәтергә кирәк, шулай бит. Мин моны профессиональ дәрәҗәдә ачып бирә алам. Аны ачу кирәк бит әле концертта. Концерт алып бару бер нәрсә, аны шушы алып бару дәвамында ачу шанкра Марат миңа бу эшне ышанып тапшыргандыр дип уйлыйм. Әгәр дә мин анда начар сценарист булсам, яисә начар алып баручы булсам, туган булуга карап тормас иде дип уйлыйм. Һәм менә бит инде шул безнең эстрадада да, рус эстрадасында да нидер трендлар бар. Мәсәлән, рус эстрадасында хәзер күп кенә танылган кешеләр, алар җырчы түгел, ләкин алар җырлый башладылар. Киләчәктә без Гөлназ Сафаровадан ниндидер җырлар ишетмәячәкбезме? Синең янда читлектә мин синсез очар кош икән. Өметемне канат итеп кайтмаска дип китәм. Җырлау буенча мин гел әйтә килдем, мин җырлыйсым килми, мин гомумән җыр белән дуста түгел, миңа кызык түгел дип. Ләкин менә эстрадага мине этәргән кеше, мине чыгарган кеше миңа бу идеяны әйтеп, һәм әзгенә тамызып маташа, әлегә мин юк дим. Ләкин белем киләчәктә мин бер нәрсәне дә әйтергә ярамый бит, юк дип, әйме? Кем белә дип әйтәсез. Бәлки ул.
Бүгінгі концертта инде Марат Мухин күйіне язылған жырлар һәм Марат Мухин аранжировка ясаган жырларны җырлыйлар безнең җырчылар. Герой вечера дип әйтергә кирәк, русча әйткәндә Марат Мухинны Героебыз. ниһаять тоттык. Белмәгәннәр белсен, Марат әле безнең консерватория бетергән кеше. Ләкин син музыка язмыйсың, күбрәк аранжировка өлкәсенә кирип киткәнсең. Ничек булды бу? Хәзер шул эстрадага кирип киттем. Чынлап әйткәндә, минем үземдә шундый теләк бар именно эстрадный сферада эшләргә. Җырлар иҗат итәргә, аранжировкалар язып, студияда эшләп. Димәк, бу өлкәгә кирип китүең күңел кушу белән бәйле. Шулайрак инде. Сам продюсер кем ул? Ул продюсер түгел. Вот күп кенә кеше бутый. Продюсер һәм саунд продюсер дигән. Продюсер это человек, который продает продукт. А саунд продюсер ул человек, формирующий музыкальный имидж исполнителя. Шундый сүзләр йөри, имеш кайбер артистлар сиңа 2 ел кирип китәлмиләр. Син аларны ничек сайлыйсың һәм сиңа ничек эләгеп була? Ну, андый хәл булган инде кайчакта. Шуннан да ул дөрес инде. Мин теге бер генә, минем теге инде команда юк, мин бөтен эшне үзем эшлим. Ул мәсәлән зур балык тоткан белән бер тешле. Аның прикормкалары да үзенчәлекле, аның погодасына карарга кирәк. Әйе. Һәм осталыкта Аның место обитания дибез бит әле бу. Сер булып калсын. Кем әйтте аңа? Мин эләгәм бит. Маратка эләгү сыры шундыйрак. Теге машина времени изобретать итәсез. Бер 15 ел артка барасыз һәм менә шунда алдан ук белә торып Маратның нинди йолдыз булачагын менә шунда эләгергә тырышасыз. Беркемә юк эшләмибез дип әйтә алмыйм, чөнки аның күңеле андый түгел. Ярый хатын-кыз тумаган әле. Быел әле Марат Мухиннан бер генә аранжировка алып булды. Ансы да концерты булмаса алып булмаган булыр. Апрель айынан бирле мин һаман җыр яздыра алмыйм. Әмма дә ләкин гел язып торырга кирәк, гел үзең турында әйтергә кирәк, билмәдә искә төшеп Сөйләшкәч тә менә, әйдә, абитта күршәбез, абитта дип мөмкинлек көтеп торасың, ул юк, бүтән артистлар белән берәсәләр булырга мөмкин, чөнки алданрак иртән үк килеп Марат тотып алырга мөмкиндер. Шунысы яхшы. Марат миңа ул гелне. Рәхимет дип кенә тора. Үзен тапшыруга көй яздыручы, музыка язучы шигасына кертеп җибәрә, име? Менә кем гаепле, кем гаепле. Ә менә хәзер нинди тренд татар эстрадасында? Мәсәлән, җырчылар сиңа киләләр дә, миңа мондый җыр кирәк дип әйтәләрме? Мин кайчакта үзем дә шаккатам. Теге әллә инде җырлар хитка әйләнә. Ни өчен үзем дә белмим. Тренд дигән әйбер белмим. Бардыр ул, юк микән, мин үземнекен эшлим, главное, үземнекен беләм. Бар нидер теге стильләр, трендлар, которые вот актуальны и мин аны беләм. Вот шундый стильдә ясасаң, это сработает. Ярар, уңышлар телибез сиңа бүген һәм киләчәк иҗатыңда. Рәхмәт. Марат Мухин. Всем пока. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Инде кем минем янымда басып торганын аңлагансыздыр, танығансыздыр. Шундый зур бәйрәмгә килдек. Бу бәйрәм инде минем өчен бигрәк тә дулкынландыргыч, чөнки иң беренче булып мин җырладым Марат Мухинның җырын. Иң беренче аның хите тәрәзәмне боз каплады. Кая югалдыгыз бу елларда? Бик күренмәдегез. Бәби табып кызымны үстереп яттым бит әле. Кызны үстерү бит аны бик авыр. Кирәк эш. Теге калдырып җып китеп булмый, кичкенә бит. Анасын кыз бала бераз өйдә утырып торырга туры килде. Менә хәзер ул мине җибәрә. Бар җырлап кайтан иде. Сорауны еш бирәләрдер. Соңгы елларда кая югалдыгыз? Соңгы елларда бу яшьлек батыр түгел, гаилә, балалар
Алар кичкенә вакытны ничектер мин үземне тузычаларга багышладым. Шуңа күрә җыр әлбәттә җырлар яздырылды, ләкин концерт эшчәнлеге бераз тукталып торды. Менә хәзер ул 1-нче класска китте, инде кызым садикка. Әкрен ала берсә, җырлар да концертларда булыр. Укытам Кайда шуңа укытасыз? Сәт мәдәни һәм сәнгать институтында. Музыкага. Җырга. Халыкчан җырлауның нигезләре. Концертның беренче өлеше тәмам. Хәзер икенче өлеше башланып китәчәк. Марат Мухин утыра монда. Ә менә тәнәфес вакытында артистлар әлбәттә инде фотога төшәләр. Instagram'dan кирип карарсыз. Позлыйсызлар, үз номерларын кабатлыйлар. Әлеге минутта. Менә шушы номер берничә минуттан сәхнәгә чыгачак. Булат Нигъмәтуллин күрәсезме, яңа образда. Турында сөйләгән. Аның хәзер яңа стиль. Шәп җырлар. Яңа концерт программасын эшлибез. Һәм узакламый тамашачыларга күрсәтәчәкбез. Ә шулай да сезнең арада бармы шундай дусларча гына конкуренция? Конкуренция булырга тиеш. Мин ул хәтта конкуренцияны булдырырга тырышам. Чөнки бер-беребезнең теге күтләрен күтелеп торабыз күбрәк. Тыгдык вперед. Булды. Һәм дә Айгөл Рахимова нишләргә белми йөри. Исәнмесез? Привет. Нинди яңалыклар? Нинди яңалыкларды эшлибез, яңа сезон, нинди концертлар. Күптән түгел Кытайда ял итеп кайттың, ялгышмасам, шулай бит? Әйе. Кытайның башкаласын әйтә әле безгә? Башкаласында булмадым мин, шуңа күрә әйтә алмыйм. Пекин, бәлки Шанхай, аларның Пекин. Географияда ничәле иде синең? Дүртлейде, без Кытайны теге не изучали дип әйтәсе килә. Менә Маратка эләгер өчен нишләргә кирәк? Чөнки бөтен артисттан эләгә алмый. Әйе, эләгә алмый, без артистлар арасында да чиратта торабыз. Марат Мухинга эләксәгез, бетте. Демәк, сезнең әйбәт җыр килеп чыга. Һәм шулай ук синең сторисында күптән түгел генә мин иреннәремне кабарттым дип әйттегез. Шул иреннәрең белән безнең караучыларга воздушный поцелуй җибәр әле. Рәхмәт дик. Татарстанда аранжировщиклар, сон продюсер дефицит нәрсә, шуңа күрә. Нада исәнлек телим, саулык телим. Ул елына бер ясасын, берле булсын, беренче урында торсын, тамашачы тыңласын. Уны да ясарга була, тамашачы унысын да тыңламаска мөмкин. Ә яңа сезонда нәрсә белән шаккаттырасыз? Быел инде яңа җырларым шактый күп, һәм аларның 90% хит дисәм дә мин ялгышмыйм. Шуңа күрә былтыр бит инде кино күрсәткәнем, ә быел минем күбрәк җырларга, шаяруларга акцент ясыйсы килә. Чөнки бер тамашачы мине көтә. Ә бу образ яңамы? Нинди образ? Менә бу бүгенге образ. Яңа сезонга бит инде бер качанда бизәнеп чәч буяп, теге зәңгәрләр кебек йөргәнем юк, һәр вакытта чын ират кебек, минем ак күлмәк, кара чалбар, иратча киенәм, но шул вакытта модасында кыстырып алам. Мин сезне просто люблю и всё. Марат белән якынча ничә җырыгыз бар? Бергә эшләнгән. Беләсеңме, санаган юк. Аның ул язган җыр репертуарында әлегә юк. Менә бу концертка да өлгертә алмады, кызганычка каршы. Тик ул ясаган аранжировкалар бик күп. Хәзер санап әйтә алмыйм күпме икәнен. Бик якын аралашабыз, бик иҗатташ дуслар дип әйтәсем килә. Ә менә бер ара шундый сүзләр чыгып алды. Имеш Лилия Хайруллина белән Марат Мухин арасында иҗатташ дуслык кына түгел дигән. Беләсеңме, фотографияларны күбрәк чыгара торсаң әйме интернетка, шул бер кешеләр белән әлбәттә инде ниндидер шик туа. Һәм шуңа күрә миңа инде язучылар да булды, Маратка да язучылар булды сорап. Без берни дә әйтмәдек. Сез җавап бирмәдек.
Менә ничек дип уйлыйсыз сүзегез? Рифат Зариповның алтынлы спортивкасын якыннанрак карарга дип аның янына килдек. Син аны аңлат, менә аны кеше аңламаска мөмкин. Ник моны килгән дип. Һәрбер артистның үзенең лейблы бар бит. Фирдусның да, Грейның да, Шатта Фатулның да. Менә мин дә гел скелет дип көләләр, менә мин дә үземә лейбл ясаттым әле. Шул гына. Шуны аңлата бай. Шуны аңлата бай. 48 кило дип. Сөяккә тисәң, буласың. 48 кило дип концерт куеп йөридегез. Элегрәк хәзер арттыгызмы инде? Ул инде стоен вакытларда, ябык вакытлар хәзер бит инде тазардык. 48 700 грамм. Артык 56 кило, 57 кило. Daha җитеп барам бит. 10 кило өстәлгән. Сез юморизмы күбрәк җырчымы? Мин күбрәк юморист, күбрәк җырчы. Икесе дә. Икесе күбрәк. Бер сорада биреп булмый. Була нишә булмасын, бер сорау бир кайтабы. Нинди җырлыйсыз бүген? Татарча. Исеме? Исеме? Хәзер әйтәм, 2 минут кына дип атала һәм үземнеке бөтенләйгә. Буларның икесендә Марат Мухин эшләде. Бөтенесендә Марат Мухин эшли. Бөтенесендә, почти бөтенесендә 80% Марат Мухин эшли. Ә яңа сезонда нәрсә белән Яңа шаккаттырабыз? сезонда яңа концертлар шаккаттырам. Яңа концерттар нәрсә була? Яңа җырлар була, яңа мәзәкләр була. Килә әле бер утырган. Билет алып килсәң, әйме керү бушка була. Рәхмәт. Хорошо. Хатын-кызлар экраннар янына якынрак килсәгез була. Әнвәр абый йокы килмиме? Чөнки башкортча бит инде хәзер сәгать 9. Ну, 9 без бит соң ятабыз. Мин өйрәндем инде мондагы вакытка. Ә менә Марат Мухинга кайбер артистлар әйтә, икешәр ел эләгә алмыйбыз диләр. Ә сез анда бик еш буласыз. Шуның сирен әйтегез әле. Әллә инде, ну, белмәймез. Ну, иң беренче мин дә бик озак көттем. Менә кочакламай яратмыйчаны, без ул где-то бер ел ярым, 2 ел булмаса эшләнде. Узак булды. Яңа сезонда нәрсәләр белән шаккаттырасыз? Кешегә әллә нәрсә кирәкми, аларга чын күңелдән җырларга кирәк. Тавышның да диапазонын күрсәтергә түгел, әллә нәрсә просто кешенең хәленә кереп, аларны аңлап, аларга җиткерә торган җыр кирәк. Әнвәр Нургалиевның фирменный хәрәкәтләрен Блюдосы. эшләп күрсәтегез әле безгә. Анҗигә, үзем дә онтам. Сез аны махсус өйрәндегезме, или ул ничек барлыкка килде? Мин аның беренче мәртә ничек эшләгәнен онытып бит. Беренчесе бит былайрак яның. Былай. Былайрак иде бит. Шуннан былай китте шуннан. Бу ел нәрсә булыр белмим, анысы сер инде.